Илхам шишмәсе исемендәге төбәгара конкурсының җиңүчеләре билгеле. 3 этапта узган җыр бәйгесенә шушы көннәрдә Сарман сәнгать мәктәбендә йомак ясалды. Илхам Шакиров туган ягыннан, Мөршидә Җиһан репортажы. Ишек төбенән үк Сарман сәнгать мәктәбенә килүчеләрне Илхам Шакиров үзе каршы алгандай була. Сәнгатькә мәхәббәт уятучы, иҗатка канат куючы әлеге бинага да аның исеме бирелгән. Шуңа да Илхам шишмәсе конкурсының икенче өлеше нәкъ менә биредә узуы сарманлылар, катнашучылар өчен аеруча кадерле. Бәйге ялгыз вокал номинациясендә үткәрелде. Катнашучы татар телендә 2 җыр башкарды. Илхам абыйның салкын шишмәсеннән су эчкән кыз, аның йөргән сукмакларыннан йөргән кыз. Һәм мин аның иҗатын бик нык яратам. Һәм үзем дә шунда сәләтемне сынап карарга, аның җырларын дәвам итәргә булдым. Бәйгенең төп иганәчеләре Сарман җирлегендә туып үскән Гамировлар гаиләсе. Алар бу бәйгене 2 ел Сарман җирлегендә үткәргән. Ә бу елгысы Бөтендөнья татар конгрессы ярдәме белән республика күләм дәрәҗәдә узды. Нәкъ менә шушы Илхам абый җырлары аркылы без балаларыбызга әлбәттә инде татар халык моңнарын сеңдергә мөмкинлек тудыра һәм шул вакытта зәвыкка өйрәтә торган җырлар булар. Татарстан балалары гына түгел, хәтта ана Оренбур өлкәсеннән дә, тагын әле Удмуртиядан да бар иде катнашканнары. Бик күп балаларның заявкасын, видеоларын карадык без Казанда беренче турда. Һәм шуннан менә 20 ничәсен генә икенче турга сайлап алырга лаеклы дип таптык инде. Катнашучыларга таләпләр шактый катлаулы булса да, берсе дә сынатмады. Урынлы итеп, аз гына булса да үзгәреш керткән җырчыларны хуплап, аларның башкару осталыкларын күреп, кайсы якта эшләргә кирәклеген, аларны тагын да үстерү нисбәтеннән аларга дөрес дип тапкан киңәшләребезне шамалап кына ипләп кенә бирергә тырыштык. Мин инде Сарман кызы буларак, әлбәттә инде Илхам абыйны яратам, хөрмәт итәм, горурланам аның белән. Һәм беләсезме нәрсә, әлеге конкурсның гала концерты безнең Сарманыбызда үтүе белән чын күңелдән горурланам. Шушы конкурсны үткәргән һәм оештырган иганәчеләргә зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Алар шулай ук безнең якташларыбыз, Илдар Әнипович, Миләүшә ханым, бик хөрмәткә лаеклы кешеләр. Дөресен әйтергә кирәк, әлеге конкурста җырны халыкчан башкару осталыгы бәяләнде. Шуңа да Илхам ага Шакиров репертуарындагы җырларны заманча яңгыратырга омтылучыларга жюри әгъзалары талантларын башка конкурсларда сынап карарга кушты. Бу фикер белән Сарманны туган ягы дип санаган драматург Мансур Гыйләҗев тә килешә. Иң җитди мәсьәлә бүгенге балалар киләчәктә ул милләт. Ул безнең бүген без аларны балалар дип саныйбыз, ә иртәгә ул безнең милләтебез, ул безнең халык. Мәшһүр абыйсы истәлегенә үткәрелгән конкурсны Флёр Шакиров та ел сайын түземсезләнеп көтеп ала. Бүлмә тутырып алачак, җырлыйлар, бөтенсе татар мөхитендә, тышта матур итеп рояльләр бизәп куйганнар. Һәрбер җирдә балалар шөгыльләнәләр. Үзе татар мөхитендә, мәйтәм әле булай булгач безнең киләчәк бар икән дидем инде. Флёр Шакиров Илхам шишмәсе конкурсына оныгында алып килгән. Миңа Илхам бабай бик якын кеше. Илхам Шакиров дигәнгә кешеләр миңа йөрәккә җылы. Иң кечкенә катнашучыларның берсе Сәйдә Гатинаны әнисе сәхнәгә чыгарга әзерли. Миңа 6 яшь, мин Гатина. Мин җырладым и туган тел, тагын Идел буе кайнары. Билгеле инде нидер җиңү, урын алу дигән максатлар куймадык. Әле бу беренче адымы шундый. Сәхнәгә чыгып беренче тапкыр микрофон тотып карауларын итәрә бит инде. Беренче дәрәҗәдәге лауреат исеменә лаек булырлык җырны Актаныш егете Илмир Заһретдинов башкара. Безнең үзебезнең дә якташыбыз Әлфия апа белән җырлап йөргән шуннан бәлки чактан аларны карап, әниләр сөйләп безгә
аларның ничек җырлаганын, аларның җырларын тыңлап без үскән. Сәйдә Абдуллина, Рөстәм Хусаинов, Гөлия Заһретдинова һәм Илмир Заһретдинов үз яшь төркемнәрендә беренче дәрәҗәдәге лауреатлар исеменә лаек булды. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Сарман районыннан.